Татар Тим КВН командасы. Хәзер ТНВда бик күп Бразилия сериаллары күрсәтәләр. Чөнки аны һәрбер жүләр төшерә ала. Без дә моннан артта калмадык. Экранга игътибар. Мәхәббәт дәрьясы төп рольләрдә Факунда Арана, Наталья Орейра, Вероника Вьера, Гильермо Великопитейро һәм каскадер ролендә Бенисио Эскобадре. Кемнеңдер өйе обед вакыты. Кадерлем, минем сиңа бик яхшы яңалыгым бар. Нинди? Безнең балабыз булачак. Бу бала бер кемгә дә кирәкми. Аңа да, миңа да бер кемгә дә кирәкми. Ох, син кабахат! Сезгә нәрсә булды? Минем балам кирәк түгел. Синең балаң берсенә дә кирәк түгел. Сеңелем. Кем моны эшләде? Әнә ул. Кем? Әнә ул. Ишетмим. Татарское удивление. Юк. Sizmi benim singlimni o'tirdingiz? Biz. Men uch alashaqman. Yo'q, sen o'lasan. Yo'q, siz o'lashaksiz. Üf. Men hali kelerman. Tağın birazdan hayatamda точно келермен. 246 серияның ахыры. Татар Тим КВН командасы. Рәхмәт, дуслар. Qadrli do'stlar, Xazina Tur sizni Qozon shahriga yo'l itirga chaqira. Telefon nomeri 299 16 67 299 16 67. Biz olib boramiz Totarsha, Ruscha, Misharcha, Xitoycha, Yaponcha, Amerikancha. Sugma. Рамиль Агдеев, Руслан Харисов, Татар Продакшн, креатив заманча алып баручылар. Шалтыратыгыз 250 101 8.